Мин беренче класстан ук төрле ярыштарга йөреп, беренче урындар алып йөренем. Тырыштым. Мин 20 гимназия гомерендә бик әүдем катнаштым, төрле сараларда, байрамдарда. Урал Батырда икенче урын алган өчен безнең учалының башкорт теле методисты мине яйлауга ял итәргә җибәрде. Кыш көне үтте башкорт теленең олимпиадалар. Шул олимпиадада мин беренче урын алдым. Biz de Respublikamızın intikal лагерinde yal итәбез. İsmini әйтмәйбез Миннас. Kızlar һәм малайлар аңлагандыр дип уйлайм. Улайһа, лагереннән якындан танышайык. Әйдә. Төрле өлкәләрдән килгәннәр балалар, Пермь өлкәһеннән, Силәбе, Ырымбур, Татарстандан килгәннәр, Мәскәүдән килгән балалар бар. Һәм улар барыһы ла тырышып, тырмашып, бында йөриләр, төрле түңәрәккә, төрле сараларда. Әлшәйдә булганым юк иде. Миңа Әлшәйдә бик тә нык охшай. Чөнки хозур табигать, шул тиклем матур. Яйлауга килгәндә мәгариф министрлыгы тарафыннан үткәргәндә бит шуны ла онытмаска кирәк һәм буның өчен мәгариф министрлыгы игътибар иткәнне ошо үзебезнең башкорт балаларына рәхмәтләрен әйтәһем килә һәм бына ошондай профиль сменаларда без әлбәттә балаларыбызны үстерәбез, һәләтләрен үстерәбез һәм уларны сынапта бына буласак жетәкче икәнне, буласак бына үзләренең мәктәпләрендә шул ук лидер булып үсендер дип тырыштырабыз бит һәм моның өчен бөтә көч безнең программаның гыкмәткәне алына. Безнең яйләүдә һәрбер атлаган хукмактар үзләренең исемнәрен йөртә. Менә без торган урам, юл, ул Салотил Шәйхзада Бабичтың юлы дип атала. Без бунан үткәндә гел хаян Шәйхзада Бабичтың шигырьләрен ятлап үтәбез. Бұл урам безнең Салотилаевтың урамы дип атала. Без онда һирәк йөрибез, йөрһәк тә гел Салотилаев турында иҫләп, уның шигырьләрен ятлап үтәбез. Теге якта без яшәгән урам ул Зәки Вәлидинең урамы дип атала. Һәм безнең яшәгән урамдан ашкабы ягына урамдың исеме Рәми Гарипов дип атала. Рәми Гариповтың юлынан үткәндә без һәр сак ырулар менән бергәләшеп, туган телем дигән шигырен ятлап үтәбез. Яйләүдә инде икенче ел рәттән әйдәүсе булып эшләйм. Менә миңа әйдәүсе булу бик тә охшай, безнең үз милләтебезнең балалары менән эшләү бигрәк тә охшай. Һәм мин монда тарих түңәрәген алып барам. Монда яйләүдә тарихтан башка без тауган илгә, тауган ергә илһөярлек тойгыһын уятабыз. Һәм дә рухи азык бирәбез. Һәм дә безнең бөтә балалар да кемдер башкортса әз генә һөйләшкән смена адагына башкортса матур итеп һөйләшеп кайтып китәләр. Менә без ошо лагерьда ошондай тәрбия биреп, һуңнан киләсәккә ышанычлы итеп карый алабыз. Без монда рузарга бүленеп яшәйбез. Әйе, өлкәндәрмен, бәләкәстәр әйле. Шулай ук Гайна һәм Тамяна рузары. Һәрберебезнең кошы, ураны, Тамгаһы, агасы һәм батыры бар. Мин монда Тамян районында яшәйм. Безнең ыру башлыгы Илназ дигән бер малай, минең дусым инде. Үзебезнең ыруыбыз Тамян, кошыбыз Карагош, кошыбыз Карга, агасыбыз Тирәк, ураныбыз Тутыя. Һәм безнең девиз батшаларга башын имәгәндә, ситырыларга Тамян баш имәс. Яйләү лагере төрле төбәктәрдә яшәгән башкорт балаларын таныштыра, рухландыра
һәм бер-беребезне белдерә дидем шулай. Мин Гайнар ауылынан, был бүлмәлә 4 кыз яшәй. Назгөл, мин Янгүзәл, Нургиза һәм Регина. Был һүрәттә безнең яйләүдән эмблемаһы, безнең ырыуыбызның кошы, безнең агасыбыз саган, уның япрагы һәм безнең девизыбыз. Шулай да безнең кайһы районда кайһы районда күрһәткән районнар. Яйлаудың төп максаты безне башкорт телендә һөйдәшүе һәйбәтлерәк һөйдәшергә, башкорт телен онытмаска, башкорт телен һакларга һәм үскәч безне зур шагыйрьләр, сәхнәдә йөргән кешеләр булып күрергә. Мен ырыуының башлыгы, минең нәйләрем, эшем ул ашханага барганда тегенеләр ырыуым кем, ыраным кем, шуларды кыстырырга, әйдәүчеләремә ярдәм итәм. Мин ырыуымды әлбиттә тәртип тотам. Безнең ырыуда тыңлашмаган кешеләр юк. Безнең ырыуда күбрәк кызлар. 20 кешенән 15 кыз. Ырыуда кызлар күбрәк булгач, яхшырак та, еңел дә түгел, чөнки шулай бывает, малайларда йетмәйде. Төрле сараларда катнашырга кыйынрак була. Достар, башкорт халкының гореф-гадәтләрен беләһегезме? Яйлауда ялдызлар яллар менән яхшы таныш. Ана, хатта үзләре күрәтеп йөриләр. Иң ныгы миңа безнең йолалар күрһәтүе оҡшаны. Ҡарға бутҡаһы йолаһы, сөнки мин анда бик тә кәрәкле ролде башҡарҙым һәм беҙ гран-при алдыҡ. Балардан эшләүе үҙе бер шундай бәхет тура килде дип әйтәйем. Уларның күңелле, һәр саҡ йылмайып, көлөп йөрөйбөҙ. Ҡайбер балалар тыңламай инде. Аларҙы тыңлатабыҙ. Тап ошо яйләүдә генә башҡорт балаларын рухияттан үҫтерәбеҙ. Уларҙа башҡорт халҡына, башҡорт халҡының милли йолаларына, йырҙарына ҡарата һөйөү уятабыҙ. Уларҙы башҡорт халҡының тарихы менән таныштырабыҙ. Ошоноң менән бик әһәмиәтле. Иң иҫтә ҡалған минең көн ул Салауат Юлаевтың шиғриәт сараһы. Сөнки шунда бөтөнһө лә матур итеп Салауат Юлаевтың шиғырҙарын ятлап, һөйләп, сәхнәләштереүҙәр булды. Безнең монда тик ултырырга 1 минутта ваҡытыбыҙ юҡ. Сөнки монда шул тиклем күп түңәрәктәр эшләй. Ҡурайҙа, ҡумыҙҙа уйнарға өйрәнәбеҙ. Һома студияһы, бейеү, бокс, волейбол менән шөғөлләнәбеҙ. Әйҙә әле, Азалия. Ҡурайҙа уйнар өсөн ҡағиҙалар бик еңел тип әйтһәң дә еңел түгел. Дөрөҫ тыңламайың икән, или асаң ҡаңда бер ҡағиҙаны дөрөҫ белмәнең икән, һинең моңоң уже матур килеп сыҡмай, уның уже көйө боҙола.
монда Сабит ага курайда уйнарга өйрәтә. Бик яхшы. Безгә анда да кызлар да кушылды. Аларның да кызык уйнагалары килеп китте. Алар мактап тырышалар. Кәүдәгә нидән турагына булырга тиештер, буйыгы асып тора, нык китәргә асып. Менің асты қолың астан тұтырға тиіс бітінде шатып астан тұта, икенсі өстен. Пионербол уйнаганда кыздар, егетләр җитез булырга тиеш. Үткер күзле, чөнки алар тупта күрмәһәләр, уны тота алмаслар. Дүрткә, 6. Пионербол ярышында катнаштым, футболда. Без беренче урындар алдык. Гомумән, Гейләүдә нык күп спорт саралары үтә. Кисә генә мәсәлән без Мең Роу менән волейбол уйнадык һәм Әйле Роу һәм Тамян Роу арасында пионер уен арасында ярыштар үтте. Бүген без кызлар менән футболга күрмән күк килдек. Без меңлеләр, бәдәрсәк дәрәселәр. Әле бында кызлар командаһы малайлар командаһына каршы уйнай. Мин уйлайм, бу уен гадел, чөнки беренчедән безнең кызлар нык кыю һәм футболды шәп кенә уйнайлар. Тагы уларның тупты индерһәләр 2 балл һанала. Мин тарихка йөрим, без шунда тыңлайбыз. Нинди елларда нәмә булды, нисек безнең халкыбыз яшәгәнен тыңлайбыз. Алып, яшәеше, көн күреше турында уйдалып бардык һәм дә безнең татар, монгол явынан алып безнең башкорт халкы нимә кисергән. Тарих түгәрәгенә йөрим. Мин анда Башкортстан турында белдем, яңа мәгълүматлар һәм Үземнеке Пермь крайдан мәгълүматлар ишетеп калам. Анда без Золотая Орда, Салават Юлаев турында, Емельян Пугачев турында сүзләп барабыз. Бездә бит инде көн һайын саралар үтеп тора, конкурслар үтеп тора һәм һәрбер ыру сара өсөн ниндидер урын ала бит инде һәм шул ыруга ак тирмәләр бирелә. Беренче урынга өс мәрәй, икенче урынга 2 мәрәй һәм өченче урынга 1 мәрәй. Һәм шулай ук ырыусында бездә мәрәйдәр системаһы бар. Һәрбер, мәсәлән, сәхнәләштерүдә катнашкан яки шигырь һөйләгән, яки йырлаган, яки бәйгән балага берешәр мәрәй бирәбез. Һәр катнашкан сара өчен. Бараттан да Яйлауга килер өсөн тырышырга кирәк һәм төрле сараларда катнашырга, бик күп укырга һәм үзеңнең эшләрең менән шөгыльләнергә. Яйлауга һайлап кына алалар, монда нык кыен килергә. Әйдәсләр дә монда бик безгә өметләнәләр.
Бездә зур кешеләр булып булганды өскәс. Еләүләге әҗәселәрнең төрле һөнәрләре бар. Һәрбер әҗәсе курайга өйрәтә, берәүе биергә, берәүе думбрала уйнарга, шулай ук йырларга, тарих өйрәтәләр. Монда әйдәшләр безгә ялтырга бирмәй инде. Алар гел бернәкеп уйлап йөриләр. Гел кызык, иртән зарядка, төрле уеннар уйнаталар, йола үткәрәбез көн һайын. Кайткач без үземнең дусларымда райондагы бүтән әле әлбиттә тәкъдим итәр идем килегез әйләүгә. Монда бик кызык, әйдәшләр яхшы, рухлы кешеләр монда. Беренче көндәрдә монда бик кыен булды, кайтқы килде. Хәзер бына кайтқыла килмәй, кайтканда бөтә кызлар менән белмәй, елашырбызбы. Кайтам, нимә эшләремне белмәйм, күңелһез була. Саралар аша без сынапта үзебезнең республикабызны, үзебезнең туган телебезне һәм үзебезнең икенче төбәктәрдә яшәгән тарихыбызга күз һалып, балаларның теге күзен асабыз, оскын бирәбез һәм ошо оскындарды улар Алла бирһә алып кайтып, үзләренең туган яктарында таратып, без уларның уңыштарын күрһәк, ошо уңыштарында без үзебезнең җиңүләребезне күрербез дигән ышанычтамын. Йөрәгем ярылган, онытма тамырларыңдан башкорт каны ага. Көчле рухлы халыктың уланы онытма. Милләтеңде алга әйдә сакыр һин көрәшкә. Онытма үз тарихыңды, югалтма һин хаклан. Заман афәтләренә башкортым бирешмә. Без бергә, беркемдә лә ташламай, моннан кайтаһы ла килмәй. Йөзеңә бысрак ташлап, йөрәгең ярылһа, онытма тамырларыңдан башкорт каны ага. Көчле рухлы халыктың уланы һин, онытма. Милләтеңде алга әйдә сакыр һин көрәшкә. Онытма үз тарихыңды, югалтма һин хакла. Заман афәтләренә башкортың бирешмә. Бу яйлау акчаны монда күп дуслар үземә таптым. Түземлек бир Аллам. Башкортмын дип күкрәгемде кагам. Мин сезне онытмайым. Сез минең йөрәктә яйлау. Башкортмын дип. Һәр сак сез минең йөрәгемдә калырсыз. Быйык. Әгәр дә минең кулымда бер роза сәскәһе булһа, мин ул сәскәне безнең әйдәүсебез Гүзәл апайга бирермен. Чөнки ул безнең өчен күп тырышты, һәр сараларга әзерләнә. Йөрдәрең Якты уйлар менән генә тик алга һин атла. Хынып калма бер ни. Минең йөрәгемдә яйлау кызлары торып кала. Мин һеҙҙе бик яратам. Мин һеҙҙе бик яратам, антнайым саҡлы. Мин барығыҙҙы ла бик яратам. Һеҙ һәр саҡ минең йөрәктә ҡаласаҡһығыҙ. Мин бөтәгеҙҙе лә яратам. Түҙемлек бир Аллам.
Яйлаудың үзенчәлеге ул балаларда рух күтәрә, рухты зурайта. Монда башкорт телендә һөйләшәбез, аралашабыз. Әгәр дә һеҙ ҙә бында килергә теләһәгеҙ, Йыл буена тырышып уҡығыҙ бәйгеләрҙә ҡатнашығыҙ. һәм еңеүҙәр яулағыҙ. Ә беҙ әлегә хушлашабыҙ. Киләһе йылда Йәләүҙә осрашҡанға тиклем хушығыҙ!